эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайлылар хәрбиләргә тимер мишләр ясый. Работа молодым борктуры Әлмәт яшьләрен эшли итәргә ниятли. Калабызда илкүләм форум уза. Ознакайда хәрби операциядә катнашучылар өчен даими рәвештә гуманитар ярдәм күрсәтелә. Битараф булмаган һәркем кулыннан килгән кадәр булышырга омтыла. Кемдер җылы киемнәр, кемдер хуҗалыкта җитештерелгән продукт белән мөмкинлеге булганнар акчалата ярдәм күрсәтә. Әмма Ознакай районы патриот клубы җитәкчесе, район яшьләр эшләре идарәсенең баш белгече Данис Мусин хәрбиләргә тимер мишләр ясау инициативасын күтәреп чыга. Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Тумышы белән Тымытыга улы егете Данис Мусин дуслары белән киңәшләшеп, Мөхәммәдиевлар гаиләсенең ишек алдында эретеп ябыштыру эшләре башлап җибәрәләр. Бу инде идея пичләр ясау буржуйкалар фронт өчен безнең егетләргә анда палаткалар, блиндажлар җылытырга минем килде. В телеграм-каналда мин күрдем дә, ВПК все для победы телеграм-каналда, что анда пичләр кирәк, буржуйкалар кирәк. Шуннан менә оештырырга уйладым үзебездә дә. Бүгенге көндә 3 пич тулысынча әзер, 4-нчесен ясау эшләре тулы куәтенә бара. Әлеге пичләрнең төтен чыккычы 3 метрдан да кыска булмаска тиеш. Алар йөртергә җиңел, шул ук вакытта тиз җылына торган. Менә уйлау буенча, бу пичләр утын белән дә җылытыла, шул ук вакытта сыек ягулык белән дә. Ознакай политехник техникумының 2нче курсында укучы егет Аяз Шакирҗанов күршедә генә яши, буш вакытында кирип ярдәм итә. Часын вакыт булганда. Пич ясау өчен электроды да, кислород, пропан, электр, газ баллоны һәм башка материаллар кирәк. Аларны барлауда авыл халкы бик теләп катнаша. Электрод бирделәр безгә, Радик исемле җегет Тымытыкныкка. Баллоннар бирделәр. Тымытык кешеләре әгердән бер баллон алып төштеләр. Менә Илдар исемле бер абзый бирде баллон, тагын фермер бар безнең Мухаралиев Рамил. Ул бирде берничә баллон. Менә шулардан без ипләп кенә пичләр ясый башладык. Ил төкерсә күл була диләр. Әлеге изге эшкә Әгер, Мөслим, Уразай авылында яшәүчеләрдә, перекрыватель, нефтемаш заводлары да, шәхси эшмәкәрләр дә кушылган. Мы будем изготавливать дымоходы для печей, для фронта. Әле менә кичә генә кенә башладык. Менә бу 4нче пич ясыйбыз. Материалларны алып киләләр, ярдәм итәләр. Акча җибәрәләр, шул расходная бар. Газ кирәк, проволока кирәк, отрезной круглар кирәк болгаркага. Уразай авылында ясалган пичләр җыйнак кына, авырлыгы 17 килограмм, йөртергә дә уңайлы. Фронт бик киң, каты сугышлар бара, хәзер салкыннар җитте. Безнең егетләребезгә битараф булмаган кешеләр безгә кушылсалар, без бик шат булыр идек. Ясалган пичләр тиздән Казанга озатылачак, аннан фронтка хәрбиләргә кулланылышка җибәреләчәк. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хәзерге вакытта илдә яшьләрдә ватанга мәхәббәт тәрбияләүгә кабат зур игътибар бирелә башлады. Укучылар һәм студентлар арасында патриотизм тәрбияләүнең актуальлыгы аның интеллектуаль потенциалының югары дәрәҗәсенә һәм социаль активлыгына бәйле. Яшьләргә хәрби патриотик тәрбия бирү өчен хәзер интерактив технологияләр куллану актуаль булып тора. Мондый технологияләрнең берсе хәрби спорт уен үткәрү. Бүген шуның өчен укучылар Әлмәт Дасаф территориясендә җыелдылар. Ярышларда 2023 елда армияга чакырылырга мөмкин булган егетләр катнашты. Илназ музыка көллиятендә укый һәм аны тәмамлаганнан соң армияга барырга тели. В нашем колледже так же, как и во всех учреждениях, надеюсь, не последним делом вспоминают о военной подготовке. Я думаю, что в наше неспокойное время нужно побольше уделять внимания и времени военной подготовке. Я думаю, это необходимо. Гомумән алганда ярышларда төрле уку йортларыннан 10 кешедән торган 8 команда катнаша. Уеннар вакытында алар теоретик белемнәрендә, практик күнекмәләрендә күрсәтергә тиеш. 10 этапов у нас, включается теория, история создания вооруженных сил, медицинская подготовка. Уеннар 10 этаптан тора. Бу теория кораллары көчләре булдыру тарихы, медицина тактик һәм утлы әзерлек, РХДЗ. Шулай ук төп биремнәрнең берсе машина йөртү. Одно из ключевых, как говорится, так что мы на базе ДСАФ, армейской автошколы, проводится, естественно, вождение. Сборки-разборки автомата Калашникова.
Ярышлар кысаларында хәрби гамәли әһәмияткә ия күнекмәләрне белү дәрәҗәсе ачыклана. Шулай ук һәр студентның физик сыйфатлары тикшерелә. Уенны Патриот үзәге оештыра. Мондый олы эштә аларга Әлмәт ветераннар советы әгъзалары, балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе дә ярдәмгә килә. Наша задача охват, чтобы был не по 10 человек в соревнованиях, а чтобы эти соревнования были в течение года и в зимний период, и в летний период, и в весенний период. Больше организовывать различных сборов именно в полевых условиях. Олия Байрамалова, Вероника Рябова, Булат Усманов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Татарстанда 3-нче мәртәбә работа молодым яшьләргә эш ворктуры старт алды. Заманча вакансияләр ярминкәсен оештыручылар 10 шәһәрне клашларга планлаштыра. Әлмәт аларның исемлегендә 7-нче очрашуның ничек узуы турында Олия Байрамалова. Очрашу танышудан башланды. Ворктурның эш төркеме Әлмәт яшьләрен үз эшләре белән таныштырды. Очрашуга 100-дән артык студент һәм 50-дән артык мәктәп укучысы килгән. Работодатели, они постоянно способствуют развитию своих работников, наших студентов. Ворктур кысаларында катнашучылар яшьләр өчен сезонлы эшләргә вакансиялар исемлеге, работа молодым порталы белән таныша һәм студентлар отрядлары эшчәнлеге турында белә алды. Яшьләрдән тыш очрашуга эш тәкъдим итүчеләр дә килгән. На сегодняшний день вообще у нас очень, скажем так, кадровый голод именно в рабочих профессиях. Бүген бездә кадрлар катлыгы бар. Нәкъ менә эшче һөнәрләр җитми. Республикада мондый проектлар булуына шатмын. Яшьләр өчен бу бик мөһим. Тенденция шуны күрсәтә. Укуны тәмамлаганнан соң яшьләр еш кына үз белгечлекләре буенча эшләми, ә отряд син теләгән һөнәрне өйрәнергә мөмкинлек бирә. Учебное заведение работает не по своей профессии. Студентлар һәм эш бирүчеләр очрашуы ул яшьләргә эш дигән ворктур проектының идеясы. Республика проекты студентларга эшкә урнашуда ярдәм итәргә тиеш. Мы понимаем, что трудовая занятость на сегодняшний день одно из актуальных целей. Хезмәт мәшгульлеге яшьләрне һәм яшүсмерләрне эшкә урнаштыруның актуаль максатларының берсе икәнен аңлыйбыз. Моның белән без кадрларны җәлеп итәбез. Бу вакытлыча эш белән тәэмин итү генә түгел. Проект ярдәмендә яшьләрнең һәм эш бирүченең даими нигездә эшкә урнашу мөмкинлеге барлыкка килә. С помощью таких проектов действительно же у ребят и у работодателей появляется возможность трудоустройства уже на постоянную основу студентов. Яшьләрнең игътибарын күбрәк җәлеп итү өчен оештыручылар интерактив программа да әзерләгәннәр. Катнашучылар һөнәрне билгеләргә әзерлек буенча психологик тренинг уза алды. Олия Байрамалова, Милена Валиева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт политехника техникумында Россияның 8 төбәгеннән килгән командалар хакатонга җыелды. Алар космос, авиация һәм нефть тармагы бурычларын хәл итә. Илебезнең төрле төбәкләреннән җыелган мәктәп укучылары белән безнең төшү төркемендә танышып кайтты. Әлмәт политехник техникумының IT-куб балаларга цифрлы белем бирү үзәгендә 3D модельләштерү буенча 3D киләчәк исемле бөтен Россия хакатоны уза. Ул республикабызның фән һәм мәгариф идарәсе, информатизация министрлыгы һәм әлбәттә стратегик партнер куратор булган Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырылган. Мы будем не только соревноваться, мы будем вместе с вами и отдыхать, и проводить экскурсии. Мы постараемся сделать все, чтобы вы запомнили надолго и уже и на следующие годы приезжали к нам. Илебезнең 8 регионнан җыелган 30 катнашучы жирәбә ысулы белән 10 командага бүленде. Темаларда очраклы рәвештә сайланды. Алар проектлаштырырга, модельләштерергә һәм үз карашлары буенча киләчәктә актуаль булырдай инновацион эшләнмәләрне тәкъдир итәргә тиеш. Для меня важно участие в том, что я получу опыт общения с другими людьми, получу опыт в работе с 3D-моделями. 3D-моделирование сейчас довольно-таки актуально. Нужно, допустим, чтобы визуализировать там всякие заводы, фабрики и тому подобное. Тема почти незнакомая, довольно-таки средний уровень сложности и комфортный уровень работы. Хакатон әйткәнебезчә, нинди дә булса кейс проблеманы хәл итү өчен оештырыла торган форум. Биредә IT-технология үсеше буенча фикер алышалар, белем һәм тәҗрибә бүлешәләр, яңа күнекмәләр алалар һәм үз регионнарына алып китеп, анда уртаклашалар һәм кулланачаклар. Егет-кызлар киләчәктәге пилотсыз очкычлар, космос өлкәсе һәм нефть сәнәгатендәге проблемаларга чишелеш уйлый. Они действительно сейчас актуальны в нынешних экономических условиях. Алар чыннан да хәзерге икътисади шартларда актуаль. Бу иң яңа юнәлешләр. Алар киләчәк үсеш һәм проектларны тормышка ашыру, сәнәгать җитештерү, IT-сегментка кертергә юнәлешләр. Различных технологий в промышленное производство, да, и в том числе в IT-сегменте.
23-24 ноябрьдә ирекле көрәш буенча илкүләм ярышлар узды. Смоленск шәһәрендә үткән ярышларда калабызның Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Арина Алексеева җиңүче, Эвелина Нестерова мактаулы 3нче урында, Евгения Горшкова 5нче булды. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, шуны һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булышабыз, исән-мин булыгыз.